yaratan yine Tataristan, baltanların için yaratan. Tutuk edip yaşıp yağan yağmurların için yaratan. Hürmetli şiiriyat süyüşçüler. Мен sizge hazır Сажида Сүлеймановна Искол кечесінде yazılған Жан ауылда туып өскенбіз деген шиғырымны оқимын. Бұл шиғырда Татарстан белән Башқұртстанның элемтәсе ап-ачык күренә. Кай җирләрдә туып үскән диләр. Нинди җир ул диләр? Яңа авыл. Яңамы ул? Әллә ян авылмы? Шигырь булып жанда яна ул. Һәр адымы белән яңа ул. Галим гөләмәләр баш ватмагыз, ян диеп тә, яңа диеп тә. Җаныбызны яшереп яшәдек без, моңга салып, янып, күйеп тә. Ул эндәште безне биеккә. Яңа авыл түгел, ян авылда, жан авыл дуслар, жан авыл. Туып үсү түгел бер күрсәң дә, мәңгелеккә жанда кала ул. Аксакал ул, сабый бала ул. Инде бүген килеп сер шишәбез. Жан авылда туып үскәнбез. Саҗидәләр, нәҗибәләр булып, шигырь дөньясына күчкәнбез. Моң кесәсен шумырып эчкәнбез. Иш Мураты, Гайнан Әмирие, Нуриханы, Илдар Юзие. Жан авылы булган кешеләргә шәһре Казан һәр чак үз өе. Һәр татарға кадерле ул Казан. Дошман гына аны алганмы? Үз баласы итеп каршылый ул жан авылдан ингән жаннарны. Менә шулай. Бу дөньяга ничек килгәнемне хәтерләмим миндә. Туган телдә тәүге бишек җырын мин ишеттем синдә. Башкортстан, мәгърур Урал иле, бишек җырым минем тәүге җырым, Тукай теле иде. Шул җыр белән җанга килеп керде, бөек Тукай иле, Татарстан моңлы әтил җире. Тәүге тапкыр тәпи баскан туфрак, Башкортстан булган, күңелемә тәүге бию көе, әпипәләр тулган. Паратларны ятлап җырлаганмын, Тукай паратларын, әлифбадан Урал өнен генә курайны тапмадым. Бала чакның гамсез күзе белән караганмын җиргә, чын күңелдән мин бит ышанганмын, бу ике тел бергә аерылмас та, аерылмас та сыман Агыйдел һәм Шулман. Икесе дә күңелем буйлап агып, жан шишмәмә тулган. Бүген килеп миңа берәү әйтә, шишмәң буталган дип. Бер елганың жанга агымнары янә тукталган бит. Идел агымнарын туктатырга әллә әмер бармы? Халык күңеле әллә сайыккан да, жан ишеге тармы? Жаным синдә минем, Татарстан, җирем Башкортстан. Кеше булып, мин соң яши алам, кайсыннан баш тартсам.